Бу дөнья ир-атлар өченме? Яки хатын-кызлар өченме? Татар халкы әллә кайчан әйтеп куйган инде. Каблучник не бит инде бу позициясы. Нинди уңайлы позицияда хатын-кызлар. Мин хатынга сразу әйттем. Савыт-сабаны мин юам. Әйбәт позицияда утырасың сен. Чөнки без маймыллардан ерак китмәгәнбез дөресен әйткәндә. Сен менә шулай күрекмисең, менә һәр сен шулай сөйлисең дә, аннары бөтенләй хатын-кызлар менә утырырлар. Алар бит инде шунда. Мин Рүзәл Әхмәдиев һәм мин тормышны хатын-кыз алып бара дигән позициядә. Мин Рәдиф Әхмәдиев һәм мин тормышны ир-ат алып өстерәп бара дигән фикердә. Рәдиф Рушанович, без сезнең белән бит инде тормышны күрдек, диңгез кичтек. Инде тешләргә итләр кысыла башлады. Инде хәзер ниндидер фикергә, нәтиҗәгә килеп тә сөйләшә алабыздыр дип уйлыйм инде. Үзенә күрә бер тәҗрибә булгандыр. Алай да нишләп син шулай уйлыйсың? Ни өчен хатын-кызлар дөнья белән идарә итә дип уйлыйсың? Соң әйтәм бит, тәҗрибәдән чыгып. Син өйләнгән. Синең кебек. Димәк, һәр мин күптән егетнең түгел өйләндем. Шуның өчен һәр егетнең нинди барыбер ниндидер стадиялар үтә һәм ир-ат бит ул соң өлгерә. Менә ни өчен мин шундый позициядә? Үзеңнән чыгып сөйлисең. Гомумән бит инде. Менә мәктәпне ал мәсәлән, балалар бакчасын ал. Хатын-кыз ул барыбер акыллырак. Хатын-кыз иртәрәк өлгерә. Хатын-кыз, шулай бит инде. Иртәрәк үсәләр алар, иртәрәк кияүгә чыгалар. Димәк, иртәрәк үсеш алалар димәк. Иртәрәк үсеш алалар, алар ир-аттан акыллырак һәм ир-аттан аермалы буларак алар менә тормышның үзәген күрәләр, нәрсә кирәк икәнен беләләр. Аннары менә туйларда, малай кияүгә чыккач нәрсә дип әйтәләр гадәттә? Өйләнде дип әйтәләр. Өйләнде, юк, башлы күзле булды диләр бит инде безнең халык. Димәк, аның хәзер ниһаять башы булды. Һәм ниһаять күзе булды. Аңа хәтле ул күрмәгәндә, аның башы да булмаган. Шуңа күрә менә ир-атны ничектер әзрәк юнәлдереп тору өчен шул хатын-кыз кирәк. Син абый булганга гына мин син тыңлап бетердем инде. Беренчедән хатын-кыз. Юк, әйдәгез на личности не переходить. Хатын-кыз акыллы дисең, име? Шуңа күрә. Килешәм. Әмма дә ләкин дөньяда күпме ачышлар булды, күпме яңа менә фәндә алгарышлар булды. Күпчелек очраттык та, бу теге минем менә фикерем түгел, бу факт. Анда әйдәп баручылар ул ир-атлар. Нинди генә өлкән алмасын химия, физика, математика. Әгәр дә без синең белән санап карасак, күпме хатын-кызлар фән өлкәсендә шулай инде казанышка иреште, аларның саны азрак. Акыллы дигәнеңә. Икенчедән, әйтәләр бит инде теге башлы күзле булды дигәндәй, бар бит әле башка гыйбәре. Менә инде хатын-кыз кияүгә чыкты икән инде, һәм ир-ат өйләнде икән, ир-атның күзе ачыла диләр, хатын-кызның теле ачыла диләр. Авыз ачыла диләр. Шуның өчен монда әйтергә кирәк, хатын-кыз күбесенчә эмоция ягыннан көчле, психологик яктан көчле. Әмма ул гына җитеп бетми, дөньяны алып бару өчен. Бәлкем гаилә алып бару өчен җитәдер, әмма дөньяны өстерәп бар өчен миңа калса җитми. Монда сезнең беренче терминыгызга, беренче тезисыгызга булай дип әйтәсез килә. Күп еллар, һичшиксез, күп еллар ир-атның бөтен өлкәдә доминациясе ансы инде бәхәссез. Без хәзер тарихны гына алмыйбыз, үткән гасыр турында да сөйләшмәйбез, без менә хәзерге заман турында сөйләшәбез. Менә бүгенге көндә ничек? Бүгенге көндә менә шулайрак хәзер җәмәгать. Элек фәндә дә ниләр күп иде, ачышлар күп иде. Хәзер дә күп. Моның бит асылы нәрсәдә? Ни өчен, мәсәлән, ир-ат микроволновка уйлап таба? Ни өчен? Эшне җиңеләйтү. Ул хатын-кызга бәйле булмасын өчен. Ни өчен ул менә һәм беләсеңме нәрсә өчен? Кирю машинасы. Менә кирю машинасы нәрсә өчен? Хатын-кызны кимсетү өчен. Менә мин синнән башка да нәрсәдер булдыра алам дип ул нәрсәдер исбатларга тырыша. Ләкин юк бит, булдыра алмый хатын-кыз. Посуда, мойка, савыт-саба. Менә бөтенесе хатын-кызны кимсетү өчен эшләп уйланып табылган. Бәлкем башка яктан карарга, бәлкем кимсетү өчен түгелдер, бәлкем аның эшен җиңеләйтү өчен. Чөнки без ир-атлар ул очракта да нәрсә өчен соң ул? Аның бит мотивы бит бер. Ир-атның мотивациясе бер, ул хатын-кызны яки гаҗәпләндерү, кимсетүме, яки бөтенесе күпме сугышлар, әйбит. Чөнки ир-ат өчен
нинди генә байлык та, нәрсә генә дә, бөтен нәрсә дә барыбер хатын-кызны алыштыра алмый. Килешә алмыйм, төгәл килешә алмыйм, чөнки бар карьерист иратлар, кемнәр үзләренең төп максаты итеп Ну, менә иреште ди, менә иреште ди, иреште. Аннан нәрсә? Хатын-кызны куллана алалар ул. Менә күпчелек, менә кемнәр инде теге бар бит нормаль иратлар, кемнәр инде зур казанышларга иреште, акчасы бар аның, барсы да бар. Ул гаилә корып, бөтен малын гаиләсенә җибәрә. Анда инде әлбәттә инде Ну, кем өчен эшли ул? гаиләсе өчен, балалары өчен. Әйдә без хәзер тупикка таба барабыз. Янә дә менә алыйк, борынгы заманнарны, аналык заманын. Аналык заманы. Аналык заманы, матриархат, Әйе. татарча әйткәндә. Матриархат заманын ал, бар иде бит андый чаклар. Бу инде тарихи яктан да исбатланган әйбер. Хатын-кызларның, амазонкаларның заманнары. Менә ул вакыт бөтен дөнья хатын-кыз өчен иде. Бит. Аннары дөньялар үзгәрде, көч вакыты килде, ират көчлерәк әлбәттә, һичшиксез. Һәм менә гасырлар буена хатын-кыз үзенә ниндидер менә энергия җыйды. Тәҗрибә туплады, шулай бит. Инде менә бу дөнья белән, менә бу иратлар белән ничек әйләндергә икәнен аңлады. Әйе. Һәм менә хәзер аңа менә дигән мөмкинлек, иркенлек вакыт килеп җитте. Барлык иратлар, хатын-кызны басмыйлар хәзерге вакытта. Барлык Аңа иратлар хокуклар бирәләр. Һәм әгәр дә менә реаль тормыштан менә хәзер күзлекләрне салып без дөньяга карый башласак, без күрәбез. Менә әллә кая барасы юк, әйме? Менә хәзер хатын-кызлар бөтен җирдә. Хатын-кызлар үз өстендә эшлиләр. Фитнес залга барсаң, бөтен җирдә хатын-кыз. Бер көнне бокска барган идем, миндә анда да хатын-кыз килеп тулган. Инде иратларга хәзер иратларны әкрен генә хатын-кызлар кысырыклар. Журналистиканы ал. Менә журналистика ул 4нче власть. Менә СМИларны алар, менә әлеге ырлыкны бөтен хәзер җәмгыятькә шахталарда хатын-кызлар эшләми. Менә бит үзең җавап бирәсең. Ни өчен хатын-кызлар? Чөнки анда шахтага, җир астына авыр эшкә, пычрак эшкә кемне төшерәләр? Иратны кем төшерә аны? Хатын-кыз иратлар төшерә, чөнки компанияларда хуҗа булып тора. Ул иратның хатыны кем? Син аны шулай дип уйлыйсың. Безгә күбрәк акча кирәк. Моны алырга кирәк, тегесен эшләргә кирәк. Әйдә, шахталарны тагыда аш, тагын яңа кибетләр аш. Бар иратлар, кемнәр үзләре өчен яшәүче иратлар бар, аларны онтыра кирәк. Һәм үзенең сөйгән яры шундый ук ират өчен яшәүче егетләр бар андыйлар. Бар, статистика буенча бәлкем күбрәктер, әмма ләкин соңгы еллар эчендә бәлкем хатын-кызның хәйләкәрлек дәрәҗәсе үсә төшкәндер. Мин бит әйтәм, менә элек-электән син менә әйттең бит инде менә элек заманнан дип. Элек заманда шул инде ират чыгып китә, иратлар чыгып китәләр. Алар инде мамонт артыннан куалар, мәсәлән 7-8 сәгать 1-2 көн белмим күпме куалар, куып тоталар. Алар аны ау буларак куып тоткачын өйгә алып кайталар, ә хатын-кыз ни бары аны тураклый да ашата. Хатын-кызның роле ул менә шул мәгарәдән, пещерадан чыкмый торган булган элек-электән. Хәзер без мәгарәдә түгел, шуның өчен хатын-кызның ул яктан үзенә күрә йогынтысы артты. Әмма ләкин мин әйтмәсәм бик күп өлкәләрдә иратлар эшли, бик күп өлкәләрдә иратлар әйдәп бара. Һәм инде аларның мисалында хатын-кызлар ияреп кенә бара. Мәсәлән, спортны аласың. Ират футболын барсы да карый, хатын-кыз футболын кем карый? Мин мәсәлән карый алмыйм. Әгәр дә кемдер карый икән, бар тик хатын-кызның тәненә карау өчен генә. Һәм инде күпчелек иратлар хатын-кызны менә мин куллану сүзен әйттем, чөнки кемнәр инде ниндидер бер дәрәҗәгә ирешә, кемнәр инде вот менә анардан акча эшли. Сират күпердән йөрисең хәзер. Әйе. Куллану дигән сүздә. Нинди сүз белән алыштырырга? Шулай бит инде менә шул хатын-кыз футболын алсаң да, аны бит инде гадәттә карарга мөмкин, бары тик уен өчен түгел бит инде. Бу хатын-кызга футбол кирәкме? Беренчедән. Иратка да хатын-кыз футболы. Тормыш бит күп кырлы. Анда төрле өлкәләр бар. Тормыш күп кырлы, шәхесләр дә кызык. Һәм бу әйберләр дә менә хатын-кыз хоккейы, хатын-кыз футболы, көрәше һәм башкалар. Алар бары тик шул ук хатын-кызның хокуклары арту һәм хатын-кызга юл кую белән бәйле. Ә син менә курыкмыйсыңмы шулай тип? Хатын-кызга әйт. Хатын-кыз хокукларын яклыйбыз дәйме? Аннан соң шулай килеп чыга, хәтта инде безнең иратларның хокукларыбыз да калмый. Син хәзер минем якка күчә башладың бу. Юк. Юк. Менә бит нәкъ менә шуңа барабыз. Мин шуны аңлатмак телим сиңа. Без хәзер берләшергә диш абый. Юк. Син үз позицияңда кал, мин үз позициямда калам.
Бүгінгі күндә нидер уртаклыкка килү юк. Менә нидер, әгәр дә без алтын урталык эзлибез икән, ул хәзерге көндә ул каядыр юк, чөнки минемчә, хәзер заман теге чаша весов дип әйтик инде, менә бу бизмән чыкты хатын-кыз ягына. Хатын-кызның Ни өчен? роле менә Ни өчен шулай? иратларның беренчедән аңлаттым мин, тарихи яктан шулай килде бит инде. Хатын-кызларның менә бу гасырлар буена алган тәҗрибә, әбисеннән кызына, кызыннан оныгына менә шулай килгән менә бу информация хатын-кызларда хәзер тупланды. Аларга хәзер сүз әйтер кеше юк, әйме? Иратларның хәзер авторитеты бетте. Иратларның хәзер кеше бетте. Һәм шуңа да инде хатын-кыз үзенең менә бу бөтен потенциалын, бөтен мөмкинлекләрен җыеп, ул инде хәзер аны теге марионеткаларны йөрткән кебек, иратларны. Синең фикереңчә, хатын-кызлар менә шулай Һичшиксез, теге һичшиксез. тиешле җепләрдән тарткала, без иратларны Моны хәрәкәтләндерәбез. татар халкы лөкшә итеп куйган инде. Ир баш, Нишләп алайса бит менә ир баш дисең, менә хатын муен, муен куя борыла. Диндә дә шулай бит менә. Бар иратның сүзе хатын-кызның сүзеннән күпкә көчлерәк. Хатын-кызлар күбрәк. Хатын-кызлар күбрәк. Менә шул ук мәсәлән тойлы никахларда, әгәр дә инде иратның шәһадәтнамәсе бер кешенекенә яраклы икән, ике хатын-кызныкы бер кешегә. Нидә генә түгел, никахларда гына түгел, бу уголовное правода да. Нишләп шулайсың? Нишләп иратның бер сүзе ике хатын-кыз сүзенә яраклы? Бу менә күрсәтмиме ул иратның төп кеше икән, баш кеше икән. Иратның бу ыштансыз икән бер тапкыр һәм Нишләп? ул менә ничек бар шулай дөньяны күрә һәм аны менә әйтә. Чөнки хатын-кызлар ешрак алды. Әйе, бит сәясәт ул нәрсә? Ул беренче чиратта күз буяу. Ярый, Алдау. сәясәт дип үзең әйттең. Менә сәясәт. Әни өчен сәясәттә шуның хәл аз хатын-кызлар. Сен әйтәсең, алар менә марионеткалар. Сәясәттә марионеткалар гафу итегез. Менә шу җепләрдән Марионетка да бит аның женский родта, күрәсеңме? менә шул җепләрен тартып торучы кеше хатын-кызның сыйфатлары күпкә яраклашкан дип әйтәсең. Менә сәясәттә бит инде менә шундый идарә итә белү, шушы нечкә генә җепләрдән тарта белү, ул бит инде хатын-кыз сыйфаты дисең бит инде син. Ни өчен сәясәттә алайса һаман менә иратлар, ни өчен иратлар безнең менә нәрсә күпме акча алырга тиеш, күпме анда зарплатлар, күпме налог түләргә тиешкән, ни өчен иратлар билгели, хатын-кыз билгеләми бит. Ну, беренчедән, иң мөһим рольләрне безнең илдә дә хәзер хатын-кызлар ала. Мәсәлән, Центробанкның идарәчесе кем? Хатын-кыз. Акча буенча. Бу иң мөһим әйбер түгел бу. Бер. Калган структураларда. Дөнья, мин аны хәзер әйтәм. Президент кем? Дөньяның үзгәрүе турында әйтәм хәзер, дөньяның үзгәрүе турында. Беренчедән, аннан бит инде менә бая әйтә башлаган татар халкы бит бик акыллы халык. Һәм ул күптән үк әйткән, муен кая борылса, баш шунда борыла дип. Ягъни ул бит политикада бит женский родта, күрәсеңме? Политика. Баш нинди? Тукта. Политика, әйме? Руша голова дип әйтәйин. Ул бит политикаларның да, голова да женский родта. Менә ул политикларның да бит ул сәясәтчеләрнең дә хатыннары бар. Беренчедән, шулай бит. Әгәр дә хатыны һичшиксез иратның тормышына керә, һәм аны ничек булса да үзгәртергә тырыша, һәм ул аны үзгәртә, иртәме-соңмы, һәм менә акыллы хатын-кыз, бүгенге көндә хатыннар бик акыллы. Алар иратның башына кереп утыралар. Бер көн әйтә мәсәлән хатыны, "Карале, монда безгә күченергә кирәк" ди. Мәсәлән, әйме. Ире кая күченергә, әйбәт районы да әйбәт, тегесе дә әйбәт. Димәк, үз сүзендә тормый торган, үз позициясында тора белмәгән ират ул бәлкем. Хатын-кыз ул әкрен менә инде менә әкрен генә су тама бит, шулай. Тик иратның башына да шул әлеге мәгълүмат кирә башлый. Тук күченергә кирәк. Анысы начар, монысы начар, тегесе начар, монысы әйбәт. Монысы тегендә менә монда матур өйләр бар, тегеләй бар, булай бар. Аннары шуннан да шуннан да нәрсәдер монда подъезддан индир сосыйс. Тыйла башлый. Аннары ниләрдә тәбәнәк кебек, түбәләрдә тәбәнәк кебек, күршедә нәрсәдер сүгенеп ятты төне буе. Менә әкрен генә менә бу тукран кебек туку, ул ничектер барыбер үзенең тәэсирен бирә. Һәм бит хатын-кыз бу очракта фикерне генә бирде бит ул. Менә мондай фикер бар. Эшли бит ират. Син Башкара ират. Менә кара. Җаваплылыкны ала ират. Әйе.
Менә хатын кыз Нинди уңайлы позицияда хатын-кызлар. Төрмәгә дә утырмыйлар. Бүген ират баш түгел, ират бүген куллар гына, кызганыч, куллар һәм аяклар. Алар бүген менә эшләүче механизм, теге кара эшләрдә, авыр эшләрдә, ниндидер шундый нишләп кара эшләрдә, шул ук мәсәлән күпчелек эшләрдә, менә IT технологияләрдә, шул ук мәсәлән инвестицияләрдә, крипто өлкәсе булса, нинди генә менә өлкәне алма, анда һәр вакытта да әйдәп баручылар иратлар. Эшләүчеләр дә, уйлап табучылар да иратлар. Мин хатынга сразу әйттем. Савыт сабаны мин юам. Ашарга үзем пешерәм. Ушынап ташлай бит инде. Бар, тирә була инде. Хатын кызга бер сыйфат кына кирәк Нинди? тормышында. Ул ират белән менә бу мөгамәлә куя белү һәм аның белән дөрес иттереп аралаша белү. Хатын кызга башка бер әйбер кирәк түгел. Әгәр дә ират белән дөрес аралаша белсә, аның тамагы тук. Ират беләнме, әллә ират аның беләнме? Юк, ират белән аралашырга, аның белән контактны җайлаштырырга дигән сүз. Әгәр аның тамагы тук, аның эссе бөтен, аның бөтен нәрсәсе бар, иң мөһиме менә иратны канатландырып, иратка көч биреп, иратны юнәлдереп, чөнки без маймыллардан ерак китмәгәнбез, дөресен әйткәндә. Без анда берәр кибеткә кереп, о, кара нинди балык тотып була моңа менә бу кармакка. Бит без инде безгә күбәйбер кирәкми. О, кара теге уенчы граната булай берсәң менә монда төтен чыга. Безнең өчен күп кирәк түгел. Хатын-кыз ул барыбер берничә адым алга күрә белә. Мәсәлән, безгә хәзер мөһим, әйме? Хәзер анда кайф сафа кыру, таудан төшү, каядыр менү, нәрсәндер җиңү, каядыр ирешү. Хатын-кыз ул алдан күрә, моны эшләсәң нәрсә буланнар, монда барсаң нәрсә була, булай итсәң нәрсә була, бу сиңа кирәкме, юкмы? Һәм хатын-кыз белән булганда ират менә үзенә кирәкмәгән, кирәк булмаган әйберләрдән бик тиз һәм җиңел котыла. Акыллы хатын-кыз белән инде әлбәттә. Акыллы хатын-кызлар әйткәнемчә, бүген безнең илдә, безнең милләттә Аллага шөкер бик күп. Безнең хатын-кызларыбызда нәкъ шуның белән аерыла да инде. Мин башка без күп йөргән бит инде, күп күргән үзең әйтмешли. Юк, ансы белән килешәм. Акыл ягына, зиһен ягына сүз юк. Әле менә бу тенденция еллар үткән саен тагы да көчләнә башлаячак. Әйткәнемчә, менә шул ук мәктәпләргә бар, шул ук төрле секцияләргә бар, бию түгәрәкләренә бар анда егетләр юк. Ниндидер хәтта боевой искусство. Балет? Юк, шул балет булсын. Белмим, мин һәр вакытта да гәрдә каратегамы керәм икән анда. Анда да кызлар. Иратлар. Кызлар да тулы. Кызлар тулы. Хәзер Сәер, мин барган җирләрдә иратлар бик күп. сәер җирләргә кирәксез. Юк инде. Юк инде, менә әгәр ниндидер мөмкинлек туа икән, бит, җәмгыятьтә. Иң беренче ул мөмкинлектән кулланучы хатын-кызлар. Һәм иратларны аннары истереп килүче дә хатын-кызлар. Менә кызганыч, совет вакытында безнең егетләр, иратлар үзләренең менә бу авторитетын бик күп югалтты. Хәтерлибез бит инде анда хатыннарын кыйнап, чөнки аларга башкача әмәл таба алмыйча, чара таба алмыйча, менә үзләренең көчләрен кулланып, үзләренең авторитетын югалтып, менә хәзер бүген без инде әлеге гамәлләрнең нәтиҗәләрен алабыз, уңышын җыябыз. Менә ни өчен хәзер иратлар шундый хәлдә? Ни өчен аларның менә дигән егетләр, бит безнең милләтебездә, илебездә менә бармак белән генә санарлык. Күбесе я игроманияга бирелә, я Син аласың начар статистиканы. Син ал бар бит әле күпме, хәтта инде чит илдә дә безнең шул инде урыс иратлары, егетләр күпме казаныш табалар. Ул теге төрле генә өлкәне алсаң да, анда иратлардан бик күп теге казанышлар, бик күп уңышлар менә иратлардан килә. Ул теге безнең Россиядә генә түгел, хәтта чит илләрдә дә шулай.
Безнең шул ук ир-ат специалистларын бөтен чит илләргә алып китәләр. Теге утечка мозгов шуннан чыга да ичендә. Әйбәт специалистлар. Һәм ул специалистлар күпчелек очракта бу факт. Ир-атлар, хатын-кызлар түгел. Ул ир-атларның ашкан очракта беренчедән статистика инде хәзер үзгәрә, хатын-кызларның урыны арта. Ул нидә хәзер Былай чагыштырмача хатын-кызларның ул процентны ягы арта. Шул ук ачыш ягыннан да, фән өлкәсендә дә һәм хәтта күбесенчә ул ир-атларның ачышлар ясаган ир-атларның ассистентлары хатын-кызлар. Чөнки ул операцион эшне күбесенчә хатын-кыз әйбәтрәк. Аналитика әйе ир-атларда әлеге нерв күзәнәкләре, баш миенең менә барлык җаваплы, менә югары җаваплы эшләрдә һәр вакытта да ир-атлар эшли. Бу бит инде күрсәткеч. Бу дөнья ир-атлар өченме, яки хатын-кызлар өченме? Миңа калса бу дөнья бөтен нәрсә хатын-кызлар өчен. Чөнки ир-атлар гына яши торган. Хатын-кызлар өчен аерым полоса юк, инде юлда йөргән. Аерым полоса юк. Бөтенесендә дә кагыйдә. Ниләргә рульдә кемнәр күбрәк йөргәнен карыйсың, хатын-кызлар күбрәк йөри башлады. Чөнки аларга кемнәр шул машиналарны алып биргән? Кем өчендер бит, хатын-кызлар рульдә йөри. Хәзер хатын-кыз өчен дөнья, чөнки менә бу Wildberries-лар, Озоннар да күбрәк хатын-кыз өчен. Безгә ир-атларга күп кирәкми бит. Бөтен менә бу кибетләр, нәрсәләр, менә бу матурлык, безнең шәһәребезнең матур булуы, гомумән Кем аларны җитештерә? Безгә ул Вазик Нивога утырып, без кәкре-бекре юллардан да йөри алабыз. Хатын-кызга матурлык кирәк, пөхтәлек кирәк. Менә Кремльнең стеналары гел бөтен җире ак булырга тиеш. Тәртиптә булыр. Ир-ат, кунаклар килә икән. Уйлап таба, ир-ат. Ну, эшен куша инде, менә. Хатын-кыз әйтми бит аңа, бар әле Кремльне ак төскә буяп килде. Хатын-кыз әйтми бит. Нишләп әйтмәсен? Комиссиядә күбрәк хатын-кызлар тикшереп йөрүчеләр. Ул госконтрольләрдә менә монда люк ачылган дип җибәрүчеләр хатын-кызлар. Ул и чатларында нинди булса да нәрсәләр язышып ятучылар хатын-кызлар. Чөнки ул чатта хатын-кызлар бик күп. Ир-атлар эшли, ир-атлар уйлап таба, ир-атлар ул чатларда утырга вакытлары юк аларның. Не шул. Чөнки ир-атлар эшли. Ну, хәл иткеч сорауларны шуңа күрә. Ир-атлар дөньяны алга әйдәп баралар. Ул балаларга садикны кем таба? Ул садикларны кем төзи? Менә шул бөтен инфраструктураны хатын-кызлар ир-атлардан эшләтәләр. Үзләренә. Синең фикереңчә, без туктале. Без ир-атлар бары тик кул гына. Мин бит бая әйттем. Без ир-атларга бары тик менә бу үзебезнең мескен позициябезгә канәгать булып, шунардан бәхет табып, инде үзебезнең ролебезне менә бу кимсетелгән дип әйтмим инде мин, әйме. Ләкин менә бу үзебез шул дәрәҗәгә төшерүебездән инде шунардан канәгать булып, үзебезне менә бурныбыздан сөйрәп йөрткән хатын-кызларга рәхмәтле булып, рәхмәт инде безгә менә әйбәт позициядә утырасың син. Рәхмәт инде безгә егетләр белән очрашырга мөмкинлек биргәнең өчен. Без анда PlayStation уйнадык, башка кызлар булмады. Без бит аларга һәр вакыт отчет бирәбез. PlayStation-да шул неләрне бүтән хатын-кызлар үзләре өчен уйлап тапкан инде. Ир-атлар теләсә кая башка хатыннарга карамасыннар өчен уйлап торганнар алар. Димәк, безнең истә һәр вакыт контроль. Безнең истә һәр вакыт контроль. Кая барасың? Нишлисең? Кемнәр белән күрешәсең? Син үзең алай әйтмисең менә. Син моторым кайда? Кем белән? Кемләшәм? Алай түгел. Ир-атлар андыйлар күпме? Бар. Көнче ир-атларның саны менә моннан. Ну, белмим инде. Хатын-кызлар андай берне яратмый. Хатын-кызлар үзләренең территориясын бик әйбәт саклыйлар. Ир-ат, әгәр ир-ат менә кирип карасын хатын-кыз территориясына, шунда ук аны ул менә көнче ир-атны кем ярата? Беркем яратмый. Кемләштерүче хатын-кыз. Хатымша ир-атлар бар бит теге. Андыйлар бит инде хәзер буа барлык. Буа районында яратмыйлар инде бетә бу сүзне. Район тулган дип әйтмәсәң. Андый ир-атлар күп бит. Менә андыйларны хатын-кызлар яратмый бит. Түзә алмыйлар, чөнки бу аларның позициясе. Аларга эшче булар. Урын калмаган ул позициядә. Ир-ат сүзендә ат төшенчәсен аны хатын-кызлар уйлап хатын-кызлар керткән. Камыт кию дип юкка гына әйтмәгәннәр бит инде. Камытны кем кигертә? Арбада кем утыра? Дилбегәне кем тарта? Дилбегә кем кулында?
Уйлағыз. Мен дейшін ойға баттым, мен ат елында туған. Ат елында туған. Ат елында туған. Бізде, мәселен, теге ғаилә барлыққа кетіргенде, ең біріншіден менә сен аны эшлисең, мен мұны эшлим, алай деген нәрсә юк иде. Теге сен сават сабаясың, минем өчен бар теге хатын-кыз җиңелрәк һәм әйбәтрәк сыйфатлырак эшли торган эшләр. Ә бар хатын-кыз өчен мәсәлән дә йөк күтәрү, мен аны мәсәлән хатын-кыз эше дип эшли алмыйм. Әгәр дә инде нәрсәдер теге хатын-кыз үзе эшли алмый икән инде, яисә үзе эшли алган эштә дә ярдәм кирәк икән, мәсәлән дә бала белән утырыргамы һәм калганы, ир-ат һәр вакытта да чабып килергә тиеш. Монсы сүз юк, бу инде мәхәббәт эше. Әмма дә ләкин нәкъ шулай икенче яктан да эшли ул. Хатын-кыз ягыннан да, мәсәлән, ир-атның да төрле чаклары була. Кайчан ир-атның biraz keyfi yok hem kolganı. Ул вакытта инде хатын-кыз аңа ярдәмгә кирәк. Хатын-кыз аңа үзең әйтмешли муза илһамландыручы да була. Шәхсән мәсәлән безгә килгәндә, ул бездә һәр вакытта да шундый бер үзенчәлек бар. Кем баш сезнең гаиләгездә? Безнең гаиләдә мин баш дип уйлыйм. Хәзер төгәлрәк сорыйм әле. Алема торам. Ала, мин баш бит димә. Шулай әйтсәм була Син ничә Монда җаваплылык эше. Ягъни инде, әгәр дә инде ике төрле фикер бар икән инде, без гаилә өчен кайсы отышлырак икән сайлыйбыз да, шуны эшлибез. Әмма дә ләкин барыбер хатын әйткәнчә булачак инде. Җаваплылык һәр вакытта да ир-атта, җаваплылык һәр вакытта да минем өстемдә, чөнки соңгы сүзне мин әйтәм. Акчасын да ул югалта. Юк, ну, Кем акча бирә шул инде? Юк, алай түгел. Кем соңгы сүзне әйтә, ир-ат әйтә. Һәм ул ярыма турым дип әйтә. Һәм ул сүз. Ярыма турым эшләрбез дип әйтә. Син ничек сөйләшмәгән буласың инде, Һаман шул хатын-кызлар өчен тә битәсең. Менә безнең гаиләдә, менә минем хатын-кыз нәрсә тели, хатын нәрсә тели, шуны эшли. Тели икән идән юа. Тели икән ашарга пешерә. Тели икән бала карый. Үзе теләгән эшләрне генә эшли. Теләмәгәнен берсе. Калган барлык 20 миллион эшне мин эшлим, әйме? Һичшиксез. Мин юк, ул миңа булыша. Ул миңа бик каты булыша. Бала карарга да булыша, җыештырырга да, ашарга пешерергә дә булыша. Син үзеңдә бит иртәнге сәгать 5-тә торып бала белән балага ашарга пешерергә дә мөмкинсең. Иртә белән хатынны уйнатып. Бу минем үземнең теләгем. Бу минем үземнең теләгем. Ләкин вот нәрсәдер миңа әйтеп тора, менә бу минем үземнең теләгем түгел. Миңа сеңдерелгән ниндидер ни бугай ул. Инструкция. Без аны сизмичә торабыз. Сизмичә дә калабыз. Ничек уйлыйсың бу чыгарылышны хатының карармы? Юк, мен аларга һичшиксез җибәрмәячәкмен моны. Чөнки һәрбер син әйткән фикер өчен, син аны аңлатырга кирәк. Ә без авыздан нәрсә чыкканнан соң, аның ни өчен әйткәнебез. Син бу подкаблучы буларак йөрисең бит инде син. Шулай туры килә. Ну, монда әйдәгез, безгә инде танырга вакыт үзебезнең әйткәнебез. Сиңа кояш нурлары төшәмәсгә Позициябезне аңларга тиешбез. Без күптән инде теге гаяр күкрәк ярып, күкрәк кагып, без иратлар, асыл затлар, юк, алай дип йөрергә кирәк тә түгел. Без бөтен нәрсәне булдырабыз. Без бөтен нәрсәне, без бөтен җирдә главный дип, андый заманалар үтте. Иратка, бөтен нәрсә җиңелрәк бирелә. Аллаһ Тәгалә шулай ясаган, иратка укуу да җиңелрәк бирелә аңа, нәрсәдер өйрәнү дә, төшенү дә, аңлау да, бөтен нәрсә җиңелрәк бирелә. Ләкин хатын-кызга мәктәптә мәсәлән 5-легә укучы кызларның саны һәм егетләрнең саны. Юк, монда баһа турында, билге турында сүз түгел. Җиңелрәк бирелә белем алу, әйме? Нәрсәдер өйрәнү, хатын-кыз нәрсә белән, кызлар нәрсә белән алдыра? Тырышлык белән, аккуратность белән, аның пөхтәгенә матур гына ниләре, дәфтәрләре, матур итеп язган, кызыл маркерлар белән сызган. Шуның өчен бишле алар инде синең фикереңчә. Ну, укытучы бит инде ярата андый кешеләрне. Ират барыбер әзрәк кирерәк, ул теге менә әйтәләр бит старый пердун дип. Үз фикерендә йөрүче. Теге бөтен дөньясына үч итеп, нәрсәдер үзенчә беркемгә кирәкмәгән фикерен әйтеп утыра торган. Менә шундый кешеләрдән барлыкка килә дә бит дөнья белән идарә итүчеләр. Үз фикере булган, үзенең шушы тырышлыгы белән менә шулай теге, син бит инде укытучы, мәсәлән, дәрес вакытында син кыз баласымын,
кеше нәрсә бик куштылар сән инде ишенешләргә шуны сөйләдең дә, матур иттереп яздың да, менә сен әйтмешле теге ипләп кенә һәм бишле алдың. Иратлар бит инде алар системага каршы барырга күбрәк системага каршы баралар. Алар креативлык яктан ниндидер теге әгәр дә инде ират нәрсәдер яңарыш эзләсә, хатын-кыз ничегрәк эшне җиңеләйтергә булырга мөмкин, ничектә теге адаптация гына хатын-кыз көчлерәк. Менә шушы тегене ират буларак әйдәп бару ягы система ягыннан да һәр вакытта да системадан тыш уйлау дәрәҗәсе иратта миңа калса ничектер югарырак кебек. Һәм шул бит инде мөмкинлек бирә. Шул мөмкинлек бирә күпчелек очракта хатын-кызга моның белән кулланырга. Юк. Юк. Киресенчә, менә үз карамаңда, үз тырышлыгың белән ниндидер идарәгә ирешергә. Безгә аңларга кирәк, ни өчен хатын-кызлар бүген шундый позициядә. Һәм моның белән эшләргә кирәк. Ни өчен алар бүген бөтен өлкәгә омтылалар? Син менә шулай курыкмыйсың, менә хәзер син шулай сөйлисең дә, аннары бөтенләй хатын-кызлар менә утырырлар. Алар бит инде шунда. Юк әле. Алар шунда. Юк әле, алар менә кулда гына әле. Менә анда менә җитмәделәр. Алар менә шулай сөйләп торганга, алар менеп тә утыра бит инде. Алар үзләренә бик комфортлы урын таптылар. Беренчедән, алар нәрсә телиләр, шуны эшләр. Телиләр икән, анда җилкәгә менеп утыралар, телиләр икән, кулга менеп утыралар, телиләр икән, анда спортсмен булалар, футболист булалар, телиләр икән, теләсә кем булалар. Кызлар арасында, үзләре арасында да конкуренция көчле, конкуренция бешеная хатын-кызлар арасында. Инде иратлар, нормальный иратлар, алар әйткәнебезчә бик әз. Менә нормальный иратлар өчен дә менгезеп утыртмый бит инде җилкәгә. Нормальный ират как раз менгезеп утырта. Утыртмый, нишләп утыртсын? Ну, чөнки иратның сез мине начар тыңлыйсыз. Мин сине бейбеттем. Иратның бәхете. Менә шул астагы, менә хатын-кызның астындагы, менә муйнында атландырган бит инде. Менә шул позициясеннән тәм табып, рәхәтлек табып, шуның белән канәгать булырга. Подкаблучник не бит инде бу позициясе. Шунардан канәгать булып, шуның белән яшәү иратның шушы каблук астында инде. Рәхәтләнеп, чөнки ни өчен? Уланнан чыга башласа, аңа дискомфортно була башлаячак. Аңа шунда ук тәмсез аш пешерәләр. Аның мультиваркасы бар. Аңа шунда ук аның тормышы бозыла башлый. Җимерелә башлый. Ул бөтен әйберне уйлап тапты бит инде. Ул хатын-кызның эшен җиңеләйтү өчен бәлкем син шулай дип аңлатасың. Менә үз тормышын карый алыр өчен хатын-кызсыз да карый алыр. Аның өчен савыт сабасын юу өчен аппарат ясый ул, аннан соң кирне юу өчен тагын бер җиһаз ясый, бөтен әйберне булдыра ала ират. Ну, монда әйдәгез менә. Аннары аны сата ала башка иратларга һәм хатын-кызларга. Шул калган подкаблучниклар менә матурым сиңа дип әйтсен өчен. Өчен иратлар, алар бик күп түгел, но алар өчен дә креш бара. Алар өчен беренчедән креш бара, икенчедән нәкъ менә алар идарә итеп өстерәп баралар калганнар. Калган иратларны да менә син әйткән хатынша иратларны да алар өстерәп бара. Чөнки инде төп сүз барыбер ират сүзе. Нәрсә генә дисәң дә, шул бәхәстә дә күпчелек очракта ират башын аска салып бара сөйләшергә, бара сүз табырга, чөнки җаваплылыкны ират күбрәк хис итә. Менә мин шәхсән уйлыйм, хатын-кызның йогынтысы иратка бик зур. Шул яктан син теге күбесенчә шул яктан карыйсың. Әмма дә онтырга кирәк түгел бит әле. Хатын-кызга нинди йогынты ясый ират? Ул бит теге ике яктан да ул симбиоз буларак бара. Әмма дә ләкин мин сиңа менә җиткерәсем килә үземнең позицияне. Менә соңгы сүз, җаваплы сүз иратта. Димәк, төп сүз аныкы. Димәк, ул бөтен җаваплылыкны үз өстенә ала. Димәк, ул үз артыннан, менә замужем, ират артында дип юкка гына әйтмиләр бит инде. Качып. Безгә кияүгә чыгу, кияүгә бару. Ну, элек кияүгә дип әйтмәгәннәр, кияүгә ул калькадыр син әйткәндә. Менә замужем дигән, шулай ул бит инде теге позиция. Замужем бит инде кияүгә чыгу. Ират артында. Демәк, ходить замуж була инде ул. Демәк, менә артында булгачтан ират бит инде алда бара, өстерәп бара. Ә син безне теге ат буларак шулай санап куйдың. Этимология яктан карасак, элек кияүгә чыгу дип сөйләшмәгәннәр, бу калька буларак инде выходить замуж була инде кияүгә чыгу.
әлік тұрмышқа шығу дегенлер. Тұрмышқа шығу болғаш, мында енді біріншіден қатын қыз тұрмышны енді алып барлық аның үлгерген болырға тиіш. Үйлену деген сөз, үй сөзінден бетінде ол ират үйлі болырға тиіш. Үйі болырға тиіш. Үйні көтеріп барлық мүмкінлігі болыр. Міне сен бетінде, сенің бетінде дайырен көз аллауың бик тар. Сен бетінде шул көбісінше күйеуге шығушылар білән, үйленушілер білән генә аралашасың. Міне алар арасында да бетінде, міне яңа парлар кім анда көбірек рулит? Хатын қыз әлбәттә килен. Той мәсьәләсендә килен. Аннары да шулай. Чөнки ират үзе аңламый торган әйбергә, әйдә монысы менә сиңа окшы, мин анда башка ничек нишләргә белмим. Һәр вакытта да искәрмә бар үтә. Менә мәсәлән минем сирәк кенә булса да бар. Сирәк. Менә шул очракта да бу мәсьәләдә башка мәсьәләләрдә бит бер ара булып ала, иратның әзрәк алга чыккан вакыты. Менә аның гормоннары кайнаган вакыты. Хатынга машина сайлаган. Менә бу сиңа Иленмәгән вакытларда әле менә аның теге яшүсмер тиле башлы теге кызу канлы вакытлары, кызу башлы вакытлары, һәм инде менә ул вакытлары аның әйме чыннан да хатын кызга буйсынмый торган теге үзенчә эшли торган менә бу яшьлек, дуамаллык, максимализмы белән ул йөргән вакыты, менә бу кыска гына вакыт иратның чыннан да әзрәк кенә ират булган вакыты. Аннары киренгенә булай хатын кыз барыбер үз кул астына кертә. Һәм ул аннары үзенең иратлыгын югалта дисең. Күбесенчә шулай булып кала. Ләкин әгәр дә ул ират психологик яктан дөрес үстерелгән икән, дөрес тәрбияләнгән икән, әти-әнисеннән дөрес үрнәк күреп үскән икән, бу очракта аның әле бу позицияга ират позициясенә мин шын ират, мин җаваплылыктарга әзер дигән позицияга ул әле өйрәнергә мөмкин. Киресенчә булган очракта монда инде ул хатын кызның менә бу идарәсенә күнекмичә, үз язмышына буйсынмыйча, ул инде шул ук элекеге менә бу юношеский максимализм заманнарына, кызу башлы заманнарын янәдән искә төшереп, инде ераккарак сикерергә тырыша. Менә юношеский максимализм нәрсәгә ул чыга? Нәрсәгә ул чыга? Нәрсәгә ул чыга? Ызгышлар, талашлар, хатын кызга юл куймау вакытына әйберләрдә дә һәм хыянат итү. Әйме? Ике яклыда баштан белмим, анда иратымы, хатынымы, начар ниләргә, манияларга, шул игроманиялар, наркоманиялар, башка нәрсәләр, спиртлы эчемлекләр онтылырга тырышу, төрле бузыклыкларга кирип китү. Менә шулай да булырга мөмкин. Менә бу инде хатын кызның идарәсенә, үзенең язмышына буйсынмаган очракта ират белән дә аяныч хәлләр. Юношеский максимализм дидең. Юношеский максимализм ул инде ул бит вакытка гына бәйле, анда хатын кызга бәйле түгел ул. Ул менә хатын кыз бармы, юкмы, юношеский максимализм вакыт үтү белән бетә ул. Шуның өчен юношеский дип әйтә бит. Анда хатын кыз килеп кергәстен, синең менә ул максимализм вакыты аннары бетә дип. Юк, күпме иратлар уңышка ирешә, мәсәлән 40-тан соң да, 50-дән соң да. Хатын кызның позициясе әйбәт, менә мине хатынлыкка алдың да, син миңа хәтле миллионер идең, һәр миллиардер булдың. Дигән шундый уңайлы позиция генә ул. По факту ират бит инде барсында эшләп чыга, ират үзе булдыра күпчелек очракта. Аннан соң хатын кыз барлыкка килә. Андыйлар да бик күп. Менә әгәр дә сез статистикага карасаң, бер хатын кызның ролен киметәсез бу очракта. Аңлашыла әле. Юк, аңлашыла, сез әле ярты елда иләнгән позиция ролен әле үтәмисез. Син яшәп кара әле. Мин бит тәҗрибәле кеше хәзер. 7 ел? 7 үзебездә санау. 8. Мин санап торам сезне. Мин кешенекен санарга яратам. Тора бара барыбер әйткәнемчә менә бу иратның шәшелеп торган энергиясын, шәшрәп торган энергиясын төрле якка менә бер шишмәгә, бер агымга, бер юлга салучы ул инде шулай хатын кыз.
Әгәр дә менә акыллы хатын-кыз, акыллы хатын-кыз. Хатын-кыздан түгелдер ул, бәлкем вот менә аның үзенең белем алуы, шул үзең әйтмешли, әти-әнидән килгән тәрбиясе. Кемнең? Иратныңмы? Әйе, бәлкем ул үзенең менә үз тормышында җыйган сыйфатларыдыр. Анда хатын-кыз бары тик теге янында мотор. Бары менә ачкыч, ират ачкыч Бар андай бер. хатын-кыз шул ачкыч янында эленеп торучы брелок кебек кенә булып кала. Йозак, нәрсәндер ачырга. Монда Юк инде, мин әйтәм, менә уңышлы кеше янында, ират янында, хатын-кызның булып тору һәм инде аның уңышында мин гаепле дип, күпчелек очракта булды. Беренчедән теге уңышка ирешүдән, әйме? Чынлап уңышка ирешеп һәм ул уңышын тотрыклы рәвештә саклап торган кеше, ул гадәттә хатын-кызның башы белән, әлбәттә инде үзенеке белән бергә ирешкән кеше. Теге тиз генә менә бу стихийно дип әйтәләр бит инде. Тиз генә, кисәк кенә ниндидер уңышка ирешкән кешеләр гадәттә, әйтик, хатын-кызның рольсез тәрбия, уку, белем, фәлән тегән, тәҗрибә бөтенесе. Менә бу дуамал тиз генә, кисәк кенә уңышка ирешү, узак торамы соң аннары? Узак тормый ул гадәттә. Тиз генә менә бу сүрелә, каядыр китә, Икенче хатын каядыр тарала һәм менә бу саклап тору энергиясе иратта юк. Ул иреште, анда миллионлаган чыгардымы, әгәр без дөнья турында сөйлибез икән, нәрсә каядыр иреште, бетте, аның таралды, ул аның кадере бетте, вакыт үтте, хәзер вакыт тиз ага, ул инде артта калды. Хатын-кыз белән бергә ирешә икән, менә аның инде кадере бар. Хатын-кызны ничек сакларга белә, инде моны кая илтергә белә, һәм инде иратка яисә таркатырга орлык сала белә. Менә ират мәсәлән, казанышка ирешкән дигәндәй, аннары өйләнде дә юк булды. Менә күпчелек артистлар буенча, күпчелек кемнәр менә үз дусларың арасында карасаң да, бөтен эшен эшләп йөргән, бөтен теге һәр вакытта да игътибарда булган кеше өйләнә дә, кайда ул? Ул гаиләдә ул хәзер теге үз җәмгыятендә генә. Аның хәзер үзенең ние бар, патша бикәсе бар. Җәмгыять өчен киңрәк ул хәзер инде әллә ни эшләми дә, күренми дә, югалды ул. Җәмгыять. Хәзер баш түгел, һәр муен. Җәмгыять өчен балалар үстерә. Җәмгыять өчен. Үз менә шу үз иде. Әйе. Финанс мәсьәләсендә хатын күпме сорый, шул хәтле бирергә кирәк. Ират эшләргә тиеш беренчедән. Икенчедән, Кая килде сиңа ул фикер? икенчедән, теге бүлгәләп гаиләдә, менә мәсәлән, барыбер бит инде бар гаилә бюджеты дигән нәрсә, гаилә бюджеты барлыкка килә кайдан? Иратның бюджетыннан. Бюджетыннан, һәм күпчелек очракта Юк, бар гаилә бюджеты һәм хатын-кыз бюджеты. Хатын-кыз бюджеты, хатын-кыз үзенең бюджетын үзенә сарыф итә, иратның бюджеты Хатын-кыз бюджетына килеп кушыла. Финансировать аның бюджетын, сорагыз нинди иде? Финанслар белән кем идарә итәргә тиеш? Финанслар белән. Менә Розалия әфәнде әйтеп китте бит инде. Төрле гаиләләр бар, Безнең илдә менә шулай туры килгән, теге Центробанкта кем? Хатын-кыз. Хатын-кызлар санау ягыннан көчле. Иратлар ул яктан инде теге алар акчаны китерү, менә шул элек-электән килгән шул мәгарәдән дә туракладың моментны, все, эше бетте дигән. Менә тураклау эше ул финанс мәсьәләсе хатын-кыз эше. Монда ашаган белми тураган белә күбрәк, анда теге качак. Менәмсе пятерочкадан чек, монсы лентадан чек, монсы шул хәтле бу айга. Менә кара. Хатын-кыз шалтырата. Ике позиция. Бер генә ситуация. Хатын-кыз шалтырата. Матурым, бүген нәрсә пешерергә? Син чын ират буларак әйтәсең, мәсәлән. Нәрсә телисең? Бәлеш. Син нәрсә телисең дип әйтәсең? Хатын-кыз. Мәсәлән, син әйтәсең, бәлеш. Монардан да авыр сорау юк бит инде иратка. Хатын-кызга дөрес җавап юк моның өчен. Җанарга нәрсә телисең, шуны пешер дисәң дә, аның башы катачак. Бәлеш пешер дисәң дә, аның сәбәбе табылачак. Мин бит инде хәзер монда кишер турап куйдым. Бәлешкә кишер кирәкми. Ул син бит яртышны эшләгәч, яртышны. То есть бөтен ингредиентлар буенча да билгеле булып. Яртышны эшләгәч синнән сорый. Син беренчедән сиңа уңайсыз вакытта шалтыраталар әле, сорыйлар. Нәрсә пешерим? Син әйтәсең, ул вакытта нәрсә дип әйтәсең үзең? Син нәрсә телисең? Мин шуны ашарга риза дипме? Әлбәттә, һичшиксез. Хатын-кыз өчен бу бигрәк понятно.
Хатын-кыз өчен бу бигрәк авыр әйбер. Юк инде менә күпчелек гаиләләрдә мин менә игътибар иткәнем бар, ничек хатын-кыз шалтыратканда ир-ат әйтә. Менә бүген мәсәлән теге сайлап утырмыйсың инде. Алайда әгәр дә ир-атның да булса үзенең предпочтениесе сайлау хокукы бар икән инде, теге пешмәгән ир-атлар турында бармы инде. Әйтә конкретно, менә шул. Аннан соң хатын-кыз Барыбер аны пешерми. Юк, пешерде дим. Аннары чекларны теге. Так, менә монсы, пятерочкага кергән, монсы, бәрәк алган. Юк, шуннан да, анда әгәр Хатын-кыз һәр вакытта да күбрәк кагылышлы финанс якта. Менә булган акчага хатын-кыз күбрәк кагылышлы. Чөнки ул беренчедән күпчелек очракта менә гаиләнең эчке эшләре белән теге бар бит инде финанс, Эчке эшләр министр внутренних дел, министр да внешних дел. Вот. Ир-ат менә шы гаиләдән тыш күпчелек эшләрне эшли. Менә хатын-кыз гаилә эшләрен, шул инде как министр внутренних дел. Күпчелек очракта анда финанс бит инде уже кергән. аңладым мин сине. Монда әлеге сорауга минем ике позиция бар. Беренче позиция аңлашыла инде. Син әйткән, ир-ат күпме алып кайта, үзенә проездга калдырады. Калган бөтенсе хатынга бирә. Монсы беренче позиция. Хатын анда аларның башы Ике носкига. аларның башы әйбәт эшли. Ансында бит инде хатын алып бирә. Ир-атларга да бит инде. Ир-ат бит үзенә нәрсә кирәк икән белми. Шуңа күрә аны трусигында, носкиында хатын алып бирә. Монда бөтен әйберне шулай. Андый гаиләләр бик күп. Һәм алар бик әйбәт яшиләр. Мин андый гаиләләргә сыкланам, андый ир-атларга сыкланам, ләкин мин андыйлардан түгел. Мин икенче позициядә менә хатын ир-атның кулында күпме акча бар икәнен белергә тиеш түгел. Мин шундый позициядә. Килешәм. Чөнки Әйтмәсәң дә булады, аңлашылды. Чөнки беренчедән Әгәр дә 100% сумманы әйтсәң, ул 100% да ул аны бүлеп куя. Монда мәсәлән 10% калды икән. Синең үзеңнең ниндидер максатларың булырга мөмкин, әйме? Нинди максат инде? Киме алырга анда, Синдә анда юк. машинаның нәрсәсендер төзәтергә. Хатын-кыз әгәр дә сиңа тамызып торса гына, синдә андай фикер барлыкка килә. Юк, монда Синең фикереңчә шул. Юк, мин теге фикерне әйттем бит инде. Алай да булырга мөмкин. Мин үземнең гаилә турында хәзер сөйлим. Хатын-кыз белергә тиеш түгел, ир-атта күп акча бар икән, әйме? Беренчедән ниндидер көтелмәгән сюрпризлар булырга мөмкин, шулай бит? Мәсәлән 8 март. Көтелмәгән сюрприз. Мөһим түгел, яфрак бәйрәме дә булсын. Тещаның туган көне. Көтелмәгән Көтелмәгән бәйрәм. Балалар өчен дә шулай бит. Балалар да белми, хатын да белми, ир-атта күп акча бар икән. Монда хоп, әтисе кайдыр ресторанга алып барды, хоп, Менә дөресме соң ул? ниндидер көтелмәгән ниндидер бәйрәм килеп чыкты. Хатын-кызның башы агармый, әзрәк нитә, анда аффирмациялар, йогалар турында уйларга вакыты чыганың. Нидер психология белән кызыксына башлый. Мине кабул итмәде. Әсим монда ипотеканы түлисең, мәсәлән. Син анда балаларга садикны юнәлтәсең, син анда башкасын эшлисең, ОР түгел, ЖКХны түлисең. Монда эшләрне син үзең алырга мөмкин. Ипотека шулай ук ир-ат өстендә, әлбәттә. Женский род. Монда шулай. Женский род. Ипотека ничек тәрҗемә ителә? Куллык инструменты дип тәрҗемә ителә бит. Кул итү. Монда да шуңа күрә женский род тау. Монда беренчедән шулай, син көтелмәгәндә гаиләңне гаҗәпләндерә аласың, шаккатыра аласың, бит. Акчаң бар икән. Шул теге Син гадәттә юк дип йөрисең. Монда хоп барлыкка килә. Аннары барыбер ничектер акча кемдә, шунда әзрәк көч, әзрәк идарә, әзрәк нәрсәле. Хатын-кыз акчада. Акча хатын-кызда. Хатын-кызда булса акча, ул аны тиз бетерә. Хатын-кызлар күбесенчә акча тота белми, чөнки аңа бу кирәк, тегесе кирәк. Сезнең гаиләдә акча кемдә? Хатын-кыздамы? Миндә. Менә син үзең генә әйттең бит, әле генә әйттең. Акча кемдә? Көч шунда. Шул баш. Димәк син үзеңә хәзер каршы киләсең. Әзрәк. Бу ниде? Мен әзрәк керәбез үземә каршы киләм. Ярыймы? Ләкин мин бит хатын-кызга, миңа шулай бергә монарга, тегенәргә, балаларга, моналарга кибет менә ашарга шул бетте, моны аласы кирәк тегесе аргументлар куеп әйткәндә, мин анарга барыр акчаны чыгарып бирәм бит. Бирәсең инде бу яратудан. Бу бит
Biz шулай дибез инде. Ну, Яратыдан. ә менә мәсәлән, син бит инде үзеңә дә yapмыйсың, бензин, анда белән Бензин нәрсә без? Син кемне йөртәсең? хатынны йөртәсең, кем Хатынны Ну, йөртәсең. син бит инде үзеңнең Гаилә эшләреңдә. эшләре буенча Менә монда чабасың. бит инде син үз эшең буенча килдең. Монда бит хатын мине эштә дип уйлый. Шулай бит. Сен хатын белмисең кая йөргәнне. Хатын белмисең күп акча Монда җыйганны. берничә гасырдан соң кире ситуация булырга мөмкин. Менә без хәзер күрәбез хатын-кызның доминациясын. Хәзер ир-атлар яраклаша, әзрәк кенә хәйләли, әзрәк кенә алдалый, кая барганын төгәл сөйләп бетерми. Шулай бит. Чөнки отчетларны бар әзрәк, буйысы бар, күз буйысы бар. Шуңа да инде озакламый ир-атлар барыбер монда ниләрен Аңлый башладык бит инде. подшипникларын Аңлый башладык бит инде. аңлый башладык. Хәзер менә Сөйләшкән. җилкәдән әзрәк төшерә башладык. Yok, әзрәк. җилкәдә утыртуның бернинди дә начарлыгы юк ул. Иң мөһиме теге рәхәтләнеп утырсыннар алар, төшмәсеннәр шуннан. Чөнки хатын-кызга рәхәт булмаса гаиләдә беркемгә рәхәт түгел. Анысы белән килешәм. Бер фикерең белән мин килешәм. Монда инде кем ничек булдыра ала? Бөтен ир-ат акча тота белми, бөтен хатын-кыз акча тота белми. Шул. Монда ничек гаиләңдә синең ничек уңайлы, шулай эшләргә кирәктер мөгаен. Аннары юрганыңа күрә аягыңны да сузасың бит әле. Һәрбер гаилә үзенә күрә теге консенсус таба инде. Мөрәдиснең фикерләре кызык. Рәхмәт сезгә әйткәнегез өчен бу фикерләрегезне. Ләкин барыбер ничек кенә тырышсагыз да мине үзегезнең армиягызга җәлеп итәргә. Безнең теге эш кешелек армиягә инде. Шулай уйлаучы. Юк, хәзер чыгуга ук хатыннарына шалтыратучы моторым мин съемкада идем, минем телефоным. Бушадым. Бушадым, кая барабыз, кая ашыйбыз дип әйтүче армиялар сафларына. Кешеләр алдында хыйрак булгап йөрүчеләр армиясын дип әйтәм инде мин. Өйдә башкача. Теге ничек әле урамда арыслан, өйдә песи. Шундай җегетләр. Шундай җегетләр арасында. Рәхмәт сезгә ул фикерләрегезне җиткергәнегез өчен. Сез ләкин инде барыбер үз уемда калам һәм минемчә әле дөнья хатын-кызлар ягына безнең илдә әлегә сизелми, ләкин дөнья күләм бик нык үзгәрә һәм инде хатын-кызның роле артканнан арта һәм бу начар түгел. Бу хатын-кызның роле генә түгел, хатын-кызның бу дөньяда кадере дә арта дигән сүз. Аның үз сүзен әйтә алу, аның фикерен ишетү һәм аның менә бу влияние, йогынтысы артуы. Бу дөньяны минемчә ул җиңеләйтергә тиеш һәм ир-атларның да хатын-кызга карата карашын үзгәртергә тиеш, йомшартырга тиеш һәм инде гомумән башка үсеп килүче буын бирергә тиеш безнең җәмгыятьтә. Рәхмәт фикерең өчен. Син дә тыңлагачтың кайбер теге уйларны үзгәртергә туры килә дип әйтә алмыйм мин, чөнки мин һәр вакытта да саныйдым ират сүзе, хатын-кыз йыгынтысы, хатын-кыз йыгынтысы. Хатын-кызның үзенә күрә теге йыгынтысы әлбәттә бөтен иратка да бар, көчле һәм инде ул күбесенчә теге хатын-кызның авторитетына бәйле түгел, ул күбесенчә теге арада булган мәхәббәткә генә бәйле. Син инде теге әгәр дә син яраткан кеше икән, яраткан кешегә син һәр вакытта теге ниндидер уступкаларга бара аласың. Менә шунардан чыгып, син аны үзеңә аргумент иттереп алырга тырышасың, менә ул аның йыгынтысы дип инде. Үзенә күрә ул мәхәббәттән киләдер инде. Теге һәрбер гаиләдә бит инде үзенчә һәрбер теге дөнья бит инде ул үзенә күрсә глобаль алсаң, аның күрсәткече кечкенә генә шундый гаиләләрдә менә һәрбер кеше, һәрбер пар үзенә күрә ниндидер уникаль яисә инде теге бөтенебезгә дә танылган форма ала. Монда инде әгәр дә иратка рәхәт икән инде теге хатын-кызның бөтен капризларын тормышка ашыру һәм алардан ләззәт таба икән, андый иратлар бик күп. Димәк, аларның теге форма существования үзләрен булдыру өчен гаилә тотрыклы булсын өчен бик әйбәт форма. Әгәр дә инде ират ул гаиләдә ират булып кала ала икән инде, кызганычка каршы андый иратларның саны бик аз. Үз сүзен әйтә белә икән һәм инде үзе артыннан хатын-кызны да
теге үсешкә һәм инде ниндидер Андай уңышка кешеләр ирешү. гадәттә үсешкә илтмиләр хатыннар. Нишләп? Андый очракларда бар инде, һәрбер статистикадан теге чыгып калган кешеләр була. Әмма дә ләкин теге һәрбер гаиләгә үзенә күрә бер уникаль форма табасы иде инде. Әгәр дә андый форма бар икән гаиләдә, димәк, гаиләдә барысы да әйбәт. Анда мөһим түгел, баш кеше ир-ат буламы, хатын-кызмы, аларның барысына да хокукы бар. Хатын-кызның баш булыр гаиләдә шулай ук хокукы бар һәм алар хатын-кызлар бик әйбәт моның белән куллана беләләр. Ә инде ир-атларның исә анда инде баш булырга тиеш. Анда теге хокукы бар дигән сүз түгел, тиеш. Чөнки әгәр дә инде ир-ат авторитетлы булмый икән, инде хатын-кыз башына менеп утырса, ир-ат менә син әйткәнчә бар тик теге куллар гына булып кала. Ягъни инде бөтен нәрсәләрне эшләргә хатын өчен. Ә инде ир-ат аннары үзен онытып, үзенең дусларын онытып, үзенең эшен онытып дигәндә, менә шул хатын тирәсендә генә әйләнеп йөрүче хатымша ир-атка әйләнергә дә мөмкин. Шуның өчен монда теге баланс булырга тиеш. Әгәр дә ул баланс бар икән инде, хатын-кыз теге барыбер тартышу бит инде ул теге менә без татар халкында бар бит ни. Теге аркан тартыш. Хатын-кыз үз ягына тартып алды, ир-ат үзенекенә. Әмма дә ләкин менә урталык еракка китмәсе, миңа калса гаиләләрдә һәм инде җәмгыятьтә бернидә бу сорау буенча бу сорау күтәрелмәс тә иде. Тартышу булмаса ни инде ул? Бер якка арбаны тартып бару булса ни? Ну, икәүгә тартышу. Ну, бит инде ул сез гаилә арбасын тартасыз, үзегез арасында сез шулай тартышасыз. Бер юрганна тартышу әйбәт түгел. Менә гаражлар да юк бит хәзер ир-атка. Шуңа Әйдә зарлану ролик шуясы. Шуңа менә бетә ул ир-атлык, бетә ул ир-атның территориясе. Гаражда бит шундый тынычлык, рәхәт. Мин бер танышны беләм, гараж төзедем ди. Мен әйтәм, нәрсә, машина ремонт ясыймы? Юк ди, мин анда диван куйдым ди. Мен анда чыгам да Бәрәңге белән сөйләшеп утырам. Утырам ди. Чөнки дөрестән дә күпчелек менә фатирларда аның хәтлеге мөмкинлек, яшь парларда да Бу мөмкинлек юк. тенденция әйтәм бит, менә Айрым теге ир-ат бүлмәсе юк, мәсәлән, теге әти бүлмәсе шакып кримәл дигән. Андый нәрсәләр хәзер юк, ир-ат үзе белән сөйләшеп утырырга да тиеш, ир-атлар белән дә аралашып торырга тиеш, чөнки ир-ат энергиясе, ир-ат тирәлегендә барлыкка килә, ә хатын-кызныкы шулай ук үзенекендә. Теге әйтәләр бит инде бездә ир-атларда хатын-кыз ниләрдә өлеше дә бар һәм инде ир-ат өлеше дә нәкъ менә инде хатын-кызда да шул. Әгәр дә инде теге икесе дә уйный икән инде ул вакытны дөрестән дә моннан бер нәрсә килеп чыга алмас көн. Яра, йомгаклап нәрсә әйтәбез, йомгаклап. Рәхмәт сезгә, Радиф Равшан, әлеге. Рәхмәт. Әлеге Авыр булды сезнең белән. Бәхәс өчен. Җиңел булмый синең белән бер кашында. Хатын сүзләрен әйтмәле. Рәхмәт. Бу интервью өчен аннарны инде. Хатыннан теге гафу үтенергә, мин алай уйлайм дип әйтергә туры килмәс инде. Юк, мин үз позициямда калам бу. Барлык кемнәрнең намусына кагылды, кемнәрне кимсеттек, ялгыш барыгыздан да алдан гафу үтенеп куябыз, икенче тапкыр видео яздырмас өчен. Мин дә алайса инде. Әгәр дә сез мине сексист дип уйлыйсыз икән инде, әгәр дә сез хатын-кызларның хокукларын ничек тә булса кимсетеп карый дип уйласагыз, бер дә алай түгел, чөнки мин хатын-кызларга бары тик хөрмәт белән һәм инде күптәннән яздырган юк инде шундый ниләр сезләрне. Бары тик хөрмәт белән карыйбыз һәм дөрестән дә әгәр дә кемгә дә булса авыр туры килде икән безнең сүзләребез, бездән гафу үтенүләрбез.